Келесі видеозмабыз 15 яшілік Владислав Миронов турында. Менә инде 2 ел ул сирәк очрый торган яман шиш авыруы белән көрәшә. Сөяк остеосаркома бик куркыныч диагноз. Шулай да малайның әти-әнисенең аны сауыктыруга өметләре бар. Кытайдан килгән белгечләр ярдәм итәргә ризалашкан, дәвалауга миллион ярым сум акча кирәк. Без гаиләгә бергәләп ярдәм итә алабыз, хөрмәтле телевизор караучылар. На данный момент я готов с ним сражаться, то есть полностью готов. Бу батыр егет Владислав Миронов менә 2 ел инде куркыныч сирәк яман шиш авыруы белән көрәшә. Барысы да тән температурасы күтәрелүдән башлана. Просто постоянно там 37,3, 37,4, ну как-то вот так вот держался, особенно вечером. Күп вакыт 37,3, 37,4 градустарда бирәктә кичләрен хастаханәгә бардык. Анда гермоневроз диагнозын куйдылар. Шуның белән авыру вакытлыча онытылды. Аннан соң йөргәндә, касык турысында авырту барлыкка килде. Егеткә 5 ел шөгыльләнгән яраткан спорт уены хоккейны ташларга туры килә. Ул Волна клубы капкайчысы булган. Ул чакта башта табиблар авыртуны басу өчен дарулар мас тәкъдим итәләр. Авырту басылмагач, травматолог рентгенга төшәргә тәкъдим итә. Обнаружилось образование кистозное. Анда бары тик шиш кенә күренә. Сөякләр бөтенләй булмый. Моңа барыбыз да шок хәлендә калдык. Республика клиник хастаханәсе белгечләре Владиславка ашыгыч рәвештә операция ясыйлар. Шишне кисеп алалар. Операция уңышлы да ярдәм итми. Авыру үсешен дәвам итә. Әти-әнисе травматолог киңәше буенча Санкт-Петербургтагы клиникага мөрәҗәгать итә. Анда дөрес диагноз куялар. Сөяк остеосаркомасы метазларга киткән була. Умыртка сөяген, йомшак токмаларына үпкәне зарарлый. Дәвалауны дәвам итәләр. 15 яшьлек яшүсмер химиотерапия курсларын уза, тик аларда булышмый. На сегодняшний день, к сожалению, врачи все от нас отказались. Говорю все, потому что мы обращались вообще куда только возможно. Во многие большие онкоцентры России, в крупных городах. Бүгенге көндә табиблар бездән баш тартты. Без Россиянең зур шәһәрләрендәге яман шиш авырулары үзәкләренә мөрәҗәгать иттек. Шишкә операция ясап булмый диделәр. Моңарчы Владислав Миронов республика балалар клиник хастаханәсендә дәваланган. Аннан яшәү урыны буенча поликлиникага җибәрәләр. Табиблар аңа хосписка мөрәҗәгать итәргә киңәш иткән. Несмотря на проводимое лечение, Дәвалануга карамастан авыруның көчәюе билгеләп үтелде. Хәзерге вакытта әле бик авыр дип бәяләнә. Паллиатив ярдәм һәм тиешле дәвалауда күрсәтелә. Әти-әнисенең дәвалауга өметләре бетмәгән әле. Алар Кытай белгечләр ярдәменә ышана. Гаиләгә клиникадан чакыру юллаганнар. Хезмәтләрнең якынча бәясе миллион ярым сум тора. Мироновларның шул кадәр акчасы юк. Без гаиләгә бергәләп булыша алабыз. Моның өчен экранда күрсәтелгән реквизитларга теләсә нинди сумманы җибәрә аласыз. Әлеге сумма җыелуга дәвалауны башлап җибәрәчәкләр. Дөрес, әлегә 2 ел арасында шикләүләр кертелгән. Бирдә дә гаиләгә ярдәм кирәк булачак. Фарис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары.